Безнең җитештерә хуҗалыклар, 11 тоннадан артык инде шәхси сектор. Әмма бу сөтне җитештерү генә түгел, сыйфатлы итеп җитештерергә кирәк бит инде, сыйфатлы итеп тапшырырга да белергә кирәк. Тапшыра белгән вакытта безнең инде сөт кабул итү комбинатлары белән кытыршылыклар килеп чыга башлады. Шуңа күрә бүгенге көндә бу вопросны хәл итәр өчен менә шунда шушы вопросны хәл итә торган кешеләр җыйдылар безне. Киләчәккә бит инде безнең сөт күләме арту көтелә. Бүгенге көндә сөт ачымый да, күп кенә препаратлар чыкмыйлар да безнең. Моңа җәйгә таба әле безнең сөтнең ачуы күтәрелә. Моннан тыш сөтнең күләме күтәреләчәк бит инде, 250 гә кадәр җитү, 280 гә җитү планлаштырыла. Алла бирса, бу сан безнең апрель, июль айларына кадәр эшләнер дигән өметтә калабыз. Шуңа рәхим итеп сораулар бирергә була. Ачыклык кертер өчен, нокта куяр өчен, үзебезнең фикерне белдерер өчен килдек бит инде монда. Рәйхан Филүсовна, сүз сезгә. Авыл җирендә иренмичә эшләргә теләгән һәркем үзенең бизнесын кора ала дип еш әйтәбез. Бу чыннан да шулай. Яшәү шартларына килгәндә, авылда шәһәр җирендә булган уңайлыкларны тудыру бүгенге көндә бер кыенлык та тудырмый һәм күпләр инде безнең авыл җирендә яшәп, Менә шушы мөмкинлекләрне тудырып, матур гына итеп яшиләр. Һәм менә мин тукталып китәсем килә бер өлкәгә, шушы шәхси хуҗалыкта сыер асрап, сөт тапшырып та, гаилә бюджетын шактый гына тулыландырып, хәтта инде аны менә төп гаилә кереме итеп тә яшәргә мөмкин. Һәм, Аллага шөкер дип әйтәсем килә, менә шушы Хезмәт белән матур гына итеп авылда яшәгән шәхси хуҗалыкларыбыз безнең артканнан арта. Бу яктан мин Кәскәй, Аеш, Такталачык, Әтәс җирлекләрен аерып әйтеп китәсем килә. Һәм инде шушы үрнәктә безнең башка авыл җирлекләре дә тартылып киләләр. Бүгенге көндә безнең дәүләт тарафыннан мини-фермаларга тана алган өчен субсидияләр бирү, шул исәптән инде районнан да безнең менә өч ел рәттән безнең тана алганга 15 мең күләмендә субсидия акчалата бирелә, бу да бик зур ярдәм. Һәм инде безнең республика бюджетыннан 30-40 мең күләмендә шушы тана алганга кире кайтару Каралды. Без инде узган ел бик актив эшләдек бу өлкәдә. Быел гына безнең бераз кимеде менә шул тана алу. Һәм шуның белән инде тагын менә узган ел безнең 15 шәхси хуҗалыкка савым аппараты Энгельна апа Тарафыннан инде инициативасы белән ярдәм ителде. Быел инде аның саны 23 кә җитте һәм менә ел ахырына кадәр безнең әлеге савым аппаратлары тапшырылачак. Сораучылар күп, әлбәттә, без инде аларны әкренләп менә шул сорауларны канәгатьләндереп барабыз. Һәм менә шушы сөткә килгәндә, беренче чиратта сөтне инде сыйфатлы итеп тапшыру бурычы куела. Шәхси секторга да, хуҗалыкларга да куелган төп таләпләрнең берсе инде. Һәм авыл халкына, авыл кешесенә менә шушы мин алда санап киткән мөмкинлекләрне файдаланып, инде сөтне реализовать итеп яшәргә мөмкин. Мисал итеп китергәндә, мәсәлән, Адай авылыннан узган ел мини-фермада катнашып, өчтән бишкә арттырып сыерларын, кайбер айларда менә сөт сатудан шул биш сыер асрап кына да 60-70 мең күләмендә айлык керем керткән хуҗалыклар булды. Ә инде сигез сыерга кадәр җиткергәннәрдә инде 90-100 меңнән артыграк бер айлык хезмәт хакы булып тора бит инде бу. Шуңа күрә мин моны инде төп кәсеп итеп тә эшләргә мөмкин дип әйтәсем килә. Һәм менә безнең якын да килмәгән Ямалы җирлегендә без инде узган ел бер беркемдә бик күп агитация эшләре, аңлату эшләре алып барсак та, катнаучы булмаган иде. Быел Инде бер хуҗалык катнашты, алдагы елга менә кызыксынып китеп ике хуҗалык. Әкрен генә менә шушы хәрәкәт бара дип әйтәсем килә. Шуңа күрә минем инде авыл башлыкларына, сез бит инде авылда һәркемнең сулышын тоясыз, кемнең ничек яшәгәнен беләсез һәм инде бу төп бурычыгыз да булып тора. Тагын да инде мин теләр идем, активрак булып, халыкка аңлату эшләрен алып барып, менә шушы сөт сатып инде керем итеп, бу инде авылның социаль хәлен дә яхшырту була һәм инде авылларны саклап калу, авылда яшәүчеләрнең матди хәлен яхшырту да була дип әйтеп китәсем килә. Ниндиләрен вообще кулланырга ярамый? Ниндиләрен кулланганнан соң ничә көннән соң сөтне тапшырырга була? Кайсыларын кулланганнан соң бөтенләй тапшырырга ярамый? Һәм каян алып була бу антибиотикларны? Шушы мәсьәләләр буенча без ветеринар хезмәткәре Ләйсән Гөлсумнага сүз биреп китәбез. Хәерле көн, исәнмесез! Бүгенге көндә хуҗалыкларның төп акча чыганагы булып сөт продукциясе тора. Әмма дә ләкин тормыш булгач терлек тә гел сәламәт булып тормый, я аның җилене шешә, я тоягы авырта, саный китсәң, авырулар бихисап. Бу авыр вазгыятьтән чыгу юлын антибиотиклар ярдәмендә табабыз. Әмма дә ләкин антибиотиклар куллануның бер яктан файдасы булса, икенче яктан зыяны да бар. Антибиотик кулланганнан соң сөттә антибиотиклар чыга һәм инде сөт эшкәртүче оешмалар бу сөтне кабул итүдән баш тарталар. Чөнки сөтне эшкәрткәч чиста экологик продукция чыга алмый. Бу очракта юлны ничек сайларга кирәк соң? Беренчедән, авыруны булдырмый калырга кирәк. Терлек чиста булса, савар алдыннан имчәкләрне җылы су белән юган очракта, терлек мастит авыруы белән авырмый. Зоогигиеник таләпләргә килсәк, терлек тораклары чиста, коры һава, аслыкларында опилка һәм салам түшәлгән булуы шарт. Һәм икенче, сөттә чыкмый торган антибиотикларның берничәсен әйтеп китәсем килә, цефтанид, цефтанид форте и витацеф. Боларны кулланган очракта да сөттә антибиотиклар күренми. Сөттәге антибиотикны лаборатор анализ белән ачыклап була. Моның өчен дүрт сенсорлы тест-полоскалар кулланалар. Шушы полоскалар нигезендә сөттә нинди антибиотик кулланганын белеп була. Аерым очрак итеп әйтеп китәсем килә, терлекне терлекче нинди бернинди дару кулланмый да, терлек шау таза булган очракта да сөттә антибиотик күрсәтергә мөмкин. Бу очракта инде терлекнең азыгын карарга кирәк. Күгәргән печән, гөмбә, шикле үрчегән фураж да антибиотикка уңай нәтиҗә күрсәтергә мөмкин. Шуның өчен дә сәбәпләре бик күп төрле, бик игътибарлы булырга кирәк. Бар таләпләр дә үтәлеп сөттә антибиотик күрсәтә икән, монысы инде гаепне сыер савучыдан эзләргә кирәк. Чөнки юылып бетмәгән чиләк, саву аппаратларында ингибирующий матдәләр калырга мөмкин. Ягъни, мәсәлән, табак-савыт юа торган шул ук Фейри да яхшы итеп чайкалмаган очракта антибиотикны күрсәтә. Антибиотиклы сөтне кайнаткан очракта да ул беркая да югалмый, аны сөт андый сөтне эчү балаларга да, кешеләргә дә бик зарарлы. Аны берничек тә сөттән алып бетереп булмый. Кешедә төрле аллергия, дисбактериоз булырга мөмкин. Сөттәге антибиотикларның чыгу вакыты төрлечә, әгәр дә ул пролонгированный антибиотик икән, аңа ике атна, даже өч атна да булырга мөмкин. Кулланабыз икән вазелиннар, тетрациклинны булса, алар уңай нәтиҗә бирә. Һәм аны бер атна дәвамында карап караган бар, барыбер чыгара. Безнең хуҗалыклардан шәхси секторга кайткан менә шушы ук вазелиннар, мазьлар, алар куркыныч тудырамы? Тоже антибиотик чыгарырга сәләтлеме? Антибиотикны, вазелинны алырга кирәк антибиотиксызын. Үзебезнең район үзәгендә булган безнең ветаптекада Ниндирәк кремнар, мазьлар әйтеп китә аласыз? Бармы аңа препаратлар? Антибиотик чыгармый торганнары? Ну, обычно вазелин асы чыгармый, ә менә именно кушылмалысы булса, чыгара. Частный сектордан килгән сөтләр бар, карыйбыз, чыгара. Менә вазелинны алыштыра, уже, уже чип-чиста була сөт. Рәхмәт, Ләйсән Рузиловна. Вопрос вам, Александр Игоревич. Объясните, пожалуйста, свои требования при приемке молока и с хозяйств, и с частного сектора. Заместитель директора по производственным и технологическим вопросам Актанышского молочного комбината. Собственно, мы, как предприятие молочной промышленности, работаем в рамках действующего законодательства. Это ТРТС 021 о безопасности пищевых продуктов и ТРТС 033 о безопасности молока и молочных продуктов. И при приемке молока мы руководствуемся именно этими документами, соответственно, мы проводим тест на антибиотики. Тесты на антибиотики наши, они включают в себя, это китайские тесты, Пионер, Биотек 4 в одном. Мы определяем, собственно, группы антибиотиков, которые и прописаны в ТРТС, то есть это левомицетин, тетрациклиновая группа, стрептомицин и пенициллин, это бета-лактамовая группа. Соответственно, все, скажем так, допуски, именно чувствительность тестов, они ниже, чем допустимые значения содержания антибиотиков в молоке. Соответственно, молоко, поступающее на предприятие, от как хозяйств, так и частных лиц, все подвергается проверке этими ну, экспресс-тест-полосками, и дальше принимается решение. Если молоко содержит антибиотики, мы не вправе его принимать на предприятие. Это нарушение законодательства. Соответственно, молоко с антибиотиками мы не принимаем. Җирлек башлыкларының турыдан-туры эше инде бу. Ничек эшләве халык белән җирлек башлыгыннан тора. Хәерле көннәр барчагызга да. Безнең җирлектә бүгенге көндә ИП Насыйров, ИП Гиммастинова ике эшмәкәр сөт җыю белән шөгыльләнәләр. Антибиотик проблемасы белән былтыр очрашырга туры килде бездә. Шул антибиотикны чыгу белән, әлбәттә инде, Киров, Актаныш сөт комбинаты әлеге сөтне кабул итмәде, алар аны кире бордылар. Бу инде гаеп итә торган әйбер түгел, әлбәттә, закон нигезендә тыелган әйбер булгач. Без инде менә күрше төбәкләр аны очсызга гына, бәясен әйтсәң дә инде, 4 сум 50 тиеннән чамында алдылар сөтне литрыннан. Яңадан, яңадан соң инде халыкка кире алып кайтып өләшүдән ул сөтне мәгънә юк. Алар аны икенче көнне берсе чыгармаса, икенчесе кире шул сөтне барыбер күтәреп чыга. Һәм, әлбәттә, кабат положительный тест күрсәтәчәк тикшергән очракта антибиотикка. Бу очракта инде безнең эшмәкәрләр халыкка әйтеп тормый гына, икенче көнне сөт җыйганда һәр барчасыннан 100 процент анализ алып, Шул сөтләрне тикшертеп, кем икәнен белеп, бер көн эчендә әлеге проблеманы хәл иттеләр. Әлбәттә инде, тикшертү чыгымлы, бер сөтне тикшертү 200-250 сумга баса, аны әле бик тикшерәм дип тә тормыйлар, ул вакытны ала, сразу тестны сөткә тыгып алдың да, тиз генә күрсәтми, күпмедер вакыт үтә, көтеп торырга кирәк. Менә шулай итеп очына чыктылар инде, кем икәнен белеп. Ул ул кеше үзе белмәгән дә булыр яны, нәкъ менә шушы сөрткән мазьдан чыкты ул антибиотик. Укол да казанмаган, малга ашаткан ризыгы да бик яхшы булган. Нәкъ менә шушы мазьдан аның чыкты, сатып алынган, фәкать шул сөртергә дип кенә алынган. Шулай итеп чистарттык, әле бүгенгесе көнгә бүтән әлеге проблема белән очрашкан юк. Шуңа инде менә бүген сөйләгәннәр һәрбарчасы да матбугат чараларында да мазьларның исемнәре белән чыксын иде. Күп чөнки ул яшьтәгеләрнең дә алар күбесе интернет челтәрләрендә утырмый, барыбер шушы район газетасын укыйлар. Шунда һәрберсе исемләп нәрсә ярый, нәрсә ярамый, Им, нәкъ менә исемнәре белән күрсәтелеп, халыкка аңлатылсын иде, менә шушы проблемалар килеп чыкмасын өчен. Чөнки Актаныш сөт комбинаты әлеге сөтне алмый, ә инде күпчелегебез барыбер сөтне шунда тапшырабыз. Ә көндә тонналап-тонналап сөтне кире алып кайтып, каядыр түгеп, кая куйыйм микән дип йөреп булмый. Ә халыкка кире өләшү дигән вариантны мин бөтенләй кабул итә алмыйм, аны барыбер кире чыгарачаклар икенче көнне. Шул игътибарыгыз өчен рәхмәт. Һәм инде түләү буенча да Актаныш сөт комбинаты буенча әйтеп үтәсем килә. Түләүләр, түләүләр буенча без бәя белән тулысынча канәгать. Әлбәттә инде аксымына, маена карап күпмедер өстәмәләр дә бар. Һәм инде Түләү буенча тоткарлык менә бер ай гына килеп чыкты да, без тиз арада җитәкчелек белән очрашып, сөйләшеп, килешүне яңадан үзгәртеп, менә декабрь аеннан элек ничек булган, шул тәртиптә китәчәк, һәр айныкын ай азагына кадәр расчет ясалып барачак диеп сөйләшеп бетердек инде. Һәм киләчәктә шулай калыр диеп ышанып калабыз, чөнки якын тирәдә әле әлеге бәядән Сөткә түләүче әле юк. Шуңа курыкмыйча Актаныш сөт заводына сөтләрне илтергә буладыр дип әйтәсем килә. Шәхси хуҗалыкта булган сыер малларына кемнәр сөтләр эзләп әйтәләр дәүләткә. Шуңа шимбәме ул, якшәмбеме, ул һәрбер участокка безнең беркетелеп бирелгән. Алар көн саен күпме күләмдә килгән сөтне анализлыйлар, язып баралар. Моның моның төп эчендә нәрсә соң дип әйтергә кирәк, ул Меркурий программасында бүгенге көндә сезнең сыер язынмы, көзенме, ул профилактический мероприятиеләр үткәнме ул, кан алынганмы, чистамы, лейкоздан чистамы ул, туберкулезга положительный реакция бирмәйме ул, вакцинацияләр вакытында казалганмы, менә шушы анда шушы анализлар барсы да күрсәтелә. И язын, көзен һәрвакыт була инде. Теге сөт кемнең антибиотик чыккан дигәннән әйтеп кенә китәсем килә. Кайсы бер кеше бит инде унышар көн сөтне кая куярга белми хәзер антибиотиклы сөтне. Чыккан икән, ул бит аны сдавать итә алмый. Сыерны савырга кирәк, сыерны сава алмый тора алмый. Шуңа аның эше вакытта откорм үгезләре бар, бройлер чебиләр бар. Без шушы сөтне савып, шушы хайваннарга ашатырга тәкъдим итәбез. Сөт җитештерүче дә, сөтне җыючы да, кабул итүче дә дөрес итеп аңлап инде. Шуңа бу һәрбер мал асраучы, сыер асраучыга шәхсән инде барып җитсен иде бу информация, информация мәгълүмат чараларында чыгып, ишеткәннәр күршеләрегезгә аңлатып, җаваплырак итеп карасак иде бу мәсьәләгә.